Калабызның Мәрҗани мәчетендә Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга һәм Шаһабетдин Мәрҗанинең туган көненә багышланган түгәрәк өстәл узды. Аның эшендә Ләйлә Зайнуллин да катнашты. Эшлекле сөйләшүгә татар дини мирасы һәм хәзерге заман ислам мәдәнияте, Россия исламының интеллектуаль традициясе хәзерге торышы белән кызыксынучылар җыелды. Быел Шаһабетдин Мәрҗанинең туына 204 ел. Мәгърифәтче Мәрҗани үз гомерендә 30-дан артык гыйльми әсәр яза. Шулар арасыннан 13 аерым китап булып басыла. Татар җәмгыятендә Шаһабетдин Мәрҗанигә мөнәсәбәт бик югары булган. 20-нче гасыр башында аны яхшы аңлаганнар. Гарәп телендә язылган Шаһабетдин Мәрҗанинең 2 китабы гына дөнья күргән. Менә вакытында Вәлиулла хәзрәт мәрхүмәнең Назараtul Хак дигән бик мәшһүр китабын русчага тәрҗемә итеп бастырган иде. Һәм аннан соң менә Сәйид Шагавиев Әл-Хикмә Әл-Балига дигән бик мәшһүр китабын шулай ук русчага тәрҗемә итте. Менә Шаһабетдин Мәрҗаниның мирасына килгәндә без шушы 1100 еллыкка багышлап зур история ислама в России дигән китап әзерлибез. Мәрҗани Истанбул, Гарәбстан, Мисырда сәфәрдә була. Андагы галимнәр белән таныша, китапханәләрендә гыйльми эзләнүләр алып бара. Бик күп аның эшләгән эшләрен әле без аны өйрәнеп бетә алмадык. Китапларын да тәрҗемә итеп бетә алмадык. Бүген көндә аның менә булсын, менә мин аны бая да әйттем, Бухарада укыды. Бухарада укыды. Аның Бухарага килгән туристлар татарлардан түгел, бөтен дөньядан киләләр Мир араб мәдрәсәсен карарга. Анда да әйтәләр, менә бу безнең Шиһаб хәзрәт. Бүлмәсен күрсәтәләр. Анартык әйтәләр, аны бүлмәсен анда китапхана ясарлар, горурланып сөйлиләр. Менә инде бу кеше дип. Без дә әлбәттә татарларыбыз, без дә горурланабыз. Бүгенге көндә дә Мәрҗани эшчәнлеген өйрәнү, яшь буынга таныту эше бик мөһим. Элек безнең шул зур галимнәрбез көн тәртибенә булган актуаль сорауларга җаваплар бирергә тырышканнар икән, төрле дискуссиялар аша, мөназаралар аша. Ә бүгенге көндә, бүгенге ислам уммәтендә менә шундый акыл ияләре һәм теологлар бар микән? Һәм булмаса, моның сәбәбе нәрсәдә? Ә булса, нигә без аларның тавышларын ишетмибез? Чөнки мөселманнарда сораулар күп туа. Мәрҗани мирасын барлауга юнәлдерелгән чаралар әле атна буе дәвам итә. Ләйлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.